Хайырлы көн. Бүген туган авылым тапшыруы сезне Удмурт Республикасы Болезино районы Кистем авылыннан сәламлый. Әлбәттә, Тотар авылы һәм бик үзенчәлекле Тотар авылы. Беренчедән, ул кенәзләр дәвамчыларының туган яга булып тора. Чөнки биредә, бу авылда бүгенге көндә дә 80%тан артык халыкның фамилиясе Касимовлар, бу кенәзләр фамилиясе. Исегездә калдырыгыз. Моннан тыш, Удмурт Республикасындагы иң зур Тотар авылы нәкъ менә шушы Кистем авылы булыр. Бүгенге көндә дә биредә 350дән артык хуҗалык исәпләнә. Аннан тыш, бик бай тарихлы авыл бу һәм биредә татарларның да бик үзенчәлекле төркеме яши. Ул безнең милләттәшләребез, ләкин килеп чыгышлары буенча, тарихлары, шәҗәрәләре буенча алар шулай ук бик кызыклы. Һәм бүген без шушы авылның тарихын мөмкин кадәр җентекләбрәк сүтәргә тырышырбыз. Киттек танышырга. Хәзрәт Касимовлар фамилиясенең нәкъ менә шушы авылда аеруча күпләп урнашуы нәрсә белән бәйле икән? Беренчедән, безнең фамилия Касимов түгел, Касимов. Нәкъ менә Касимов дип. Касимов дип әйтәбез, чөнки фамилиябыз борынгы һәм ул инде рус документларына теркәлеп калган шушылай. Һәм 5 гасыр тарихы булган фамилияга шулай күнеккәбез Касимов дип. Касимов дип әйткәндә безнең авыл халкы яратмый, чөнки Касимовлар алар татарлар түгел, үзбәкләр гадәттә. Үзбәк фамилиясы. Бу фамилияның башында нигезендә тора Касим князь, Касим князе ушазга, без инде Касим дип әйтәбез аны, Касим бабай торган. Ул 1500 елларда яшәгән, реаль тарихи шәхес. Аның җир биләмәләре шүпче буенча булган. Һәм инде князь булгач инде алар налог та җыйганнар, җирле халыктан дип әйтәбез инде. Берничә князь нәселе булган, шуларның берсе шул Касимнан киткән инде нәсел. Аннары Петр I заманасында князьлар титулы бетерелә, гади крестьян халкына күчәләр, һәм шул Касим бабайның аныклары, Нократта яшәүчеләр, Нократ авылыннан үз җирләрен югалтмас өчен бу якка күчеп килә башлыйлар. Нократ авылы без хәзер әйтәбез Киров өлкәсендә, Слободской районга керә ул Нократ авылы. Сүз уңайыннан хәзерге Кистемнән Нократ авылына кадәр 250 километр. Касимовларның бу җирләргә күчеп утыруы 1718 еллардагы кискен сәясәт вакытында булган дип фаразлый алабыз. Ләкин князьләр югалып калмый, авылны бик тиз күтәрәләр. Мәктәпнең музее 2 залдан тора, һәм аның минем өчен иң кадерле булган өлеше менә монысы этнография залы. Кистем авылында җомга сайын зур базар уздырылганы билгеле, шуңа күрә аның экспозициясенең бер өлеше менә шушы кибеткә багышланган һәм биредә сатылган, әйләнештә булган товарларны аннан күреп өйрәнергә мөмкин. Авылның осталары агач эшкәртү белән дә шөгыльләнгән һәм шушында шушы авыл остасы эшләгән скрипка саклана. Кистемдә мебель ясаучы артельдә булган, менә аның эшләнмәләре шулай ук бик зәвыклы һәм игътибар итегез, менә мондый өстәлгә, дөрестән дә кичкенә генә өстәл, татар йортларында элек шулар гына булган һәм бу өстәлләр бары тик самавыр һәм савыт-саба саклау өчен генә кулланылган. Чәй эчүгә, ашауга килсәк, алар әлбәттә инде сәкедә уздырыла торган булган. Һәм шуңа игътибар итегез, менә монда түрдә, бу ике өлештән тора ул, сәкеләр, монысы ирләр ягы, ак йорт дип тә әйтәләр инде аны. Һәм икенчесе хатын-кызлар ягы. Ул диварның икенче ягында һәм аңа керү йортның бүтән өлешеннән булган. Бүтән яктан әйләнеп кергәннәр, кисешмәгәннәр дип әйтүем инде. Бу аш-су әзерләү ягыда булып торган. Һәм мондагы барлык экспонатлар, бу күлмәкләр, хәситәләр барысы да шушы авылда табылган, шушыннан бөртекләп җыелган оригинал экспонатлар. Бу музей шунысы белән дә бик кадерле. Музей экспонатларын хәзрәт үзе җыя. Аларның күплеге биредәге татар авылларында традицион көнкүреш соңгы елларга кадәр сакланудан килә. Удмуртиянең төньягындагы тугандаш авыллар әле дә үз мөхитләрендә үзләренчә яшиләр. Болезино районында булган барлык татар авыллары да шушы Нократ татарлары дип әйтеп буламы? Шул Нократ татарлары һәм шуңа түгел, Болезино районында да күпчелек Касимовлар һәм алар барысы да Кистемнән чыккан кешеләр. Ягъни менә эш гаилә килеп утырган, эш туган дип әйтик инде, ике туган энләрендә алар Кистемдә төпләнеп, Кистем халкының шул бабайлары алар. Башка безнең бабайлар юк, именно шулардан киткән. Аннары Кистем зурайып киткәчтән Паюра, Әхмәди, Биктиш авылларына китеп нигезләп, шунда да Касимовлар төпләнеп утырган.
Башка фамилияларга, татар фамилияларына килсәк, нәкъ шулай ук бер бабайдан башланып китә фамилиялары һәм барысы да ерак туганнар булып чыга, бер фамилияны йөртүче халыклар. Ягъни бездә менә Удмуртияның тын ягында татарларның шул аермасы, алар фамилия белән бәйле, нәсел фамилиясы буенча килә, бер нәселдән бөтенесе. Кистем һәм башка авылларның сөйләмнәре дә үзенчәлекле. Әдәби татар телендәге и авазларын дип әйтеп сөйләшәләр. Мәктәпләрдә әдәби татар теле өйрәнү сәбәплегенә кайвакыт ул сөйләмне ишетә алмый азапланырга туры килә. Бездә инде авылда 1719 елда менә халык исәбен алдан күрәз 6 гына йорт була ул чагында әле. Үз сөйләмәгез дә мәсәлән. Казача менә хәзер сөйләмә алгач. Тумблер кайда, каян күчерәс? 1719 елда әле авылда 6 гына и булган. Ул 6 иның берсендә четтән килгән мулла торган инде. Һәм бу документта язылган мулла для обучения детей татарской грамоте дип. Ягъни мулла гына булмаган әле, ул мугаллим дә булып торган. Тагын кире күчтегез, име? Аннары бу мулладан соң инде официаль мәчет төзелә. 1743 елда уже мәчет безнең телгә алына. Ул чагында әле дәүләт мәчетләрне рәсми рәвештә төзергә рөхсәт итмәй, шул документка кирип калган мечети надлежащие сносу дип списокка кергән, но авыл халкы мәчетне сүтәргә бермәгәннәр, саклап калганнар, чукынды вакытында чукынмаганнар. Рәсми документларда Удмуртияның төн ягындагы мәчетләр турында 1743 елда ук языла. Алар арасында Кистем мәчете дә бар. Бүгенге көндә авылда сакланып калган борынгы мәчеткә 110 ел тирәсе генә булса да, аның да үзенчәлеге бар. Кистем авылының элеккеге мәчет бинасы тагын шунысы белән әһәмиятле. 1829 елда бу проект типовой проект буларак кабул ителә. Ни өчен безнең аны башка авылларда күргән юк, менә шушындыйрак биналарны дип аптырап утырсагыз, ул киң таралыш алмый. Ләкин Кистем авылында менә конкрет шушы бина 1905 елда төзелгән бина бу. Ул инде 4нче тапкыр шул проект буенча төзелгән мәчет булып тора. 1840 елда Чистайда урнашкан агач мәчет бинасын аның проекттан типовой буларак кабул итәләр. Ул шулай ук мотор һәм инде авыллар үзләренә шул проектны алып, шуның сызымнары буенча үзләренә яраклаштырып, бәлкем иркенрәк, бәлкем җинаграк итеп төзү мөмкинлеге алганнар. Ләкин татарлар арасында андагы проектларда һәм менә шушы Кистемдәге проектта ничектер таралып китми, ошамый инде аларга. Һәм ниһаять инде соңрак авылларга үзләренең индивидуаль проектлары буенча үзләре теләгәнчә мәчет биналары саларга рөхсәт бирелә. Бу мәчет үзенең формасына аерылып тора. Моның үзәк өлеше 8 пишмаклы ите ясаган. Һәм кирү ягыннан, һәм кыйбла ягыннан тагы озынча 4 пишмаклы ян кырма итеп төзелгән булган инде. Һәм менә шушы 8 пишмаклы итеп төзү уңай булмаган, моны бик яратмаганнар, чөнки бурасын бурау кыенрак, һәм ул теге мәчет тотырлы түгел конструкциясы. Шуңа күрә яратып бетермәгәннәр. Тагы бер уңайсыз ягы бар, бу колонналар кую. Ягъни матчалар ишелмәсен дип колонна куя торган булганнар. Агач бура утыра, колоннасы утырып кала моның. Һәм матчасы киресенчә булай киянтә шикелле бөгелеп кала югарыга таба. Менә шул ягы. Колонна идәнгә бастыра. Идәннәр тагымдан баткан. Шуңа мондый мәчетләр теге зак торган булмаган, шуның өчен яратмаганнар мәчетләрне. Электән иреккә, үз мөхитләрендә яшәргә омтылган Касим бабай оныклары заманага да, сәясәткә дә карап тормаган. Нидер булмау, юклык аларга бер кайчанда киртә булмаган. Юла барыбер үтәлгән. Моның ачык мисалы авыл зиратындагы ташлар. Бусы башка тегелмән ташы, но шунда юк. Менә монда тегелмән ташы ул. Но бусы башка. Ансы түгел, бабайныкы түгел. Булар нәрсәгә дип куелган таш буларак? Бу кабер ташы итеп куйган. Бездә порода юк бит монда бу якта. Таш булмаган. Таш юктан әйе. Байлар, муллалар читтән китертергәннәр. Менә Чистайдан китергән кабер ташы бар. Кайса Чистай дигән кешенең язылу ташы. Һәм монда халык бит андыйларны итмәгән. Байрак кешеләр тегелмәчегә итеп куя торган булганнар исән чакларында ук инде. Менә следующий тузган таш миңа була инде дип. Таш юкара списать итәләр дә менә байга сатып җибәрәләр. Үзе исән чагында кабер ташы итеп. Үлгәч инде
Мана үлгәш куйганнар да инде, потому что елы туры килмәй моның. 18 азгана 17 үлгән. Бер ел соңга күрсәткән үлгән җылын. Метрика буенча 17 үлгән булып чыга. Күпме мондый тегермән ташлары зиратта? Монда ике полный таш и тагы бер яртылай таш бар. Ансы яртылайы, так, 1813 елы Гөлрайхан дигән хатын-кызның кабер ташы. Без зиратны әйләнеп чыкканда караңгы төшеп килә иде инде. Ләкин тәрәзәләре балкып торган мәдәният учагы үзенә дәште. Анда аерым тарих. Кистем авылы мәдәният йортына без биредәге драма түгәрәге эшчәнлеге белән танышырга, репетицияләренә күз салырга дип кирдек. Бездә дә бар инде ул драма түгәрәге, бездә куябыз ул спектакльләрне авылда дип әйтергә ашыкмагыз. Кистемдәге түгәрәк 1918 елдан ук эшли. Ул елда мөселман мәктәбе бинасына клуб кирип урнаша һәм менә шул беренче көннәрдән үк түгәрәкнең эшчәнлеге дә башланып китә. Игътибар итегез, 1918 ел татар театрының беренче адымнарын ясаган вакыты. Һәм инде менә мондагы түгәрәкнең татар театры тарихы белән тәңгәл килүе, шулай якын килүе аеруча дулкынландыра бу очракта. Пьесаларга кытлык булган вакыт бит инде баштарак рус авторларының пьесаларында куялар һәм тагын бер кызыклы факт, шушы драм түгәрәк эшчәнлеге өчен, анда яшьләр спектакльләр куйсын өчен, Кистем авылының 3нче мәхәлләсе имамы Мөхәммәд Хади Чачаков үзе пьесалар язып тора. Кызганыч, аларның кулъязмалары сакланмаган гына. Драм түгәрәктә тәрбияләнгән яшьләр арасында бүгенге көндә танылган исемнәр дә бар. Мәсәлән, аларның берсе Җәмилә Низаметдин. Бүгенге көндә Финляндиядә яшәүче җырчы Җәмилә дип белерсез. Кистем авылының бик кыскача тарихын шушы урында йомгаклап торам, дуслар. Төп үзенчәлекләре бу төбәккә йогынтысы җиткерелде. Тапшыруның соңгы минутында диккать белән Кистемдә генә сакланып калган рекорд җырын тыңлыйбыз. Аның көенә, җырланышына кадәр икенче кас тәннәре чыгара торган. Шуның белән бүгенгә нокта. Күрешкәнгә кадәр.